Вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля сахбиһи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Дәресне башлыйбыз. Инде дәвам итәбез дәресне. Безнең инде монда күп дәресләр үтте инде. Иншалла, менә ничек бәхетле булырга без үтәбез ике дөньяда да. Безнең инде мусульман мусульманның, ягъни Коръәндә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, мусульман кеше ике дөньяны да бәхетне теләргә тиеш ди. Раббана дигән дога бар бит инде. Менә дөнья һәм икенчесе ахирәт. Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәндә кем дөньяны гына тели ди, без аңа дөньяны биреп бетерәбез ди, но теге дөньяга бернәрсә юк ди аңар. Дөньяны теләүчеләр инде Аллаһ Тәгаләне онытучылар дип атала. Кем дөньяны гына тели, ул Аллаһны онытты. Ә ахиратны теләүче бу Аллаһ Тәгаләне белүчеләр. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Омтыл ди ахиратка, дөньяны онытмыйча ди. Ну, безнең дөнья болай да онытылмый инде ул. Дөнья болай да бара инде ул. Мәктәптә дә укыйбыз, университетта да укыйбыз, э, эшкә дә барабыз. Дөнья ул бара. Но ахират э, безнең аксый. Дөньяви гыйлем бөтен кешедә бар. Бөтен кеше мәктәпне укый 10 ел. Анда дополнительно кемдер колледжда укый, кемдер университетта укый тагын. Ничә ел килеп чыга? Ну, 11 ел, получается, мәктәп. Аннары университет 4 ел инде, 15 ел килеп чыга инде. Кемдер тагын өстәмә укый, 17 ел, кемдеке, кемдер 20 ел укый. Ягъни дөнья гыйлеме 10 елдан алып 20 елга хәтле бара. Дөньяви гыйлем. Ә ахирави гыйлем Кемдә ахирави гыйлем бар? Кем мәдрәсәне бетергән? 3 ел хотя бы. Безнеке институтка керә торгандыр инде ул. Монда укыган. Сез уже профессорлар булдыгыз. Бакалаврлар инде. Дипломнарны кая алып бетерер микән сезгә? Өч мәдрәсә бетердек инде без. Өч мәдрәсә. Алайса мин тегендә утырам, хәзер сез монда итегез. Болар сине, болар сине арттырган. Киштән әйтергә кирәк иде. Шулай әйтәсе буласы, шулай әйтәсе булгач. Да. Әзерләнеп килербез. Әйе, әзерләнгән булыр. Ахирави гыйлем бер мәдрәсәдә укыганда мин мәдрәсә өч кенә ел, тоже күп түгел. Сез уже күбрәк мине укыдыгыз инде, 10 елдан артык. Мәдрәсәдә укытучы әйтә иде, ул укытучы укыган Бухарада 80 нче елда, елларда инде, ул вакытта только Бухарада гына иде, теге 80 нче елларда монда мәдрәсәләр юк иде. Укырга киткәндә ди, ул вакытта 80 нче ел самый динсез вакыт. Самый динсез вакыт ди. Мин дин юлына китә бар киткәч ди, миңа туганнар әйттеләр ди, син нәрсә җүләрме дә ди, дин бетә бит дип әйттеләр ди. И аннары ул әйтә, дин не только бетмәде ди, әле наоборот көчләнде әле, көчләнде әле ди. Аннары ул Бухарада 4 ел укыды соң, аннары Бухарадан соң Египетта 1 ел укыды, Египеттан соң еще Саудовской Аравиядә укыды. Считай, ничә ел килеп чыга? 4 ел. Анда 1 ел, 5 ел. Тегендә 6 ел Саудовской Аравиядә. Считай, 10 ел. 10 ел, 11 ел дип әйтсәк инде, 11 ел укыды ул. Шул бер хәзрәт безне укыт, укыткан инде. Э, анда бит инде подготовительный бар. Мәсәлән, э, беренче киләсең Саудовской Аравиядә, анда 2 ел э, араб теленә өйрәтәләр. Анда 4 ел университет. Университетны бетергәндә соңгы елны укыганда ди, диплом алганда соң безгә анда укытучылар әйттеләр ди, сез нәрсә уйлыйсыз, гыйлем алдыгызмы әллә ди. Сез гыйлемнең ачкычын гына әле алдыгыз ди. Менә 11 ел укып, әле ул гыйлемнең ачкычын алган әле. Ягъни ахирави белем алыр өчен бу бездә түгел, бу чит илдә теге Саудовская Аравиядә. Анда 2 ел укырга кирәк. Подготовительный. Аннары 4 ел укырга кирәк университет. Аннары 4 ел укырга кирәк магистратура. Аннары 4 ел укырга кирәк докторга. Доктор. Доктор наук. Медицинских наук түгел. Исламских наук. Россиядә әле мондый укучылар бик күп түгел. Монда бер хәзрәт килгән иде, менә докторский бетерде ул. Ул яшь кенә булды, ул бер 5 ел ул элек булган ул. Абдурахман хәзрәт Галәветдин монда вагаз сөйләргә килгән иде. Ул как раз соңгы ел укый иде бугай, ул әле укып бетермәгән иде. Хәзер укып бетерде, ул хәзер Казанда эшли инде. Менә андыйлар әз, менә ул один единственный әле теге кемне мин беләм, бар ул андыйлар инде. Менә шушы докторскийны бетерде инде. Алар Коран хафиз алар. Коран хафиз гына түгел, Коран хафизга 2-3 ел җитә өйрәнергә. Аны тәфсирен, тәфсирен белергә кирәк. Полностью аңлата белергә кирәк инде менә шулай. Коран хафиз, әлбәттә. Хәдисләр. Хәе, хәдисләрне Коран хафизлар Коръәнне яттан белә. Менә бу ахирави гыйлем. Но дөньяви гыйлем дә кирәк, ахирави гыйлем дә кирәк. Но ахирави гыйлем өстенрәк санала дөньяви гыйлемнән. Малик кем күпме укыган? Малик күпме укыган? Мәлик? Әйе. Кем ул Мәлик? Менә монда килде бит. Малик. Мәлик, Мәлик. Малик ибн Абн Абдул Малик. Һә, Йеменнән. Белмим даже күпме укыган микән. Сорамадым. Ул үзе Коръән буенча укытам дип әйтә инде. Ул 12 яшьтән уже Коръәнне яттан беләм дип әйтә. 12 яшьтән. Менә шундый дәүләт бар, теге Мавритания дигән бик мескен дәүләт инде. Ана анда дини буенча гыйлем көчле. Анда цивилизация да бик юк. Анда безнең егетләр барып укып кайтканнары бар, ике гына кемдер әйтә, ике генә ай чыдадым ди анда ди. Анда мондый теге биналар юк, почти теге, анда анда теге шалашикта торалар, укытучыдан гыйлем алалар инде, турыдан-туры. Ашаулары да бик безнең кебек түгел инде. Бер хәзрәт бар Казанда шундый укыган анда. 9 ел укыган Саудовская Аравиядә, Риядта инде 9 ел. Или 11 елмы? Или 9 ел бугай. И плюс Мавритания 2 ел укыды. И шул әйткән, 2 ел Мавританиядә уку ди, менә бу 9 елдан күбрәк гыйлем алдым ди. Ягъни кайда цивилизация юк, анда гыйлем күбрәк алып була икән. Чөнки цивилизация матый, менә телефон матый, гыйлем алырга, телевизор матый. Анда көне буе шул гыйлем, гыйлем, гыйлем өстендә инде. И шунда Мавританиядә дип әйткәннәре, баланы анда теге колыбельная бар бит әле, без анда нәрсә әйтәр бит колыбельная. Анда колыбельная урынына араб теленең грамматикасын укыйлар. Колыбельная кебек инде. Уже кечкенәдән үк уже теге араб телен бик яхшы белүче булып санала инде. Уже Коръәннән шулай итеп әйтелә. Но сорау шундый, Ни өчен безгә ахирави гыйлем кирәк? Теге Габдулла Тукайның теге китерәләр бит әле шигырен. Укыдым мин мәдрәсәдә, ана-бана бер нәрсә дә дигән инде. Ул аны дингә каршы булмаган теге бу мәкалә, просто аны безгә дингә каршы дип китерделәр инде. Ул үзе дини булган. Уже үзе үзеннән гыйлем булган аның. Дини гыйлем дә булган, дөньяви гыйлем дә булган инде. Дини гыйлем татарларда элек көчле булган, революция хәтле. Анда даже менә безнең кебек авылларда көчле мәдрәсәләр булганнар. Алабыз Ризадин бин Фахретдин, ул Әлмәттә, Әлмәт районында туган бит инде, Кичүчат авылында, аны даже музее бар. Мин сезне кызыгам инде бер шунда теге музейга алып барырга, Әлмәт районында теге Кичүчат авылында инде. Бар Тойсуган дигән авыл, анда элек мәдрәсә булган, ул шунда укыган ничәдер ел. Әйтәләр, Ризадин Фәхретдин ул чит илдә укымаган. Сез аны беләсезме, Ризадин Фәхретдинне ишеткән бармы? Ул Сталин вакытында Россия муфтие була инде. Аның турында язганнар, Ул вакытта самый динсез вакыт уже була иде. Дингә каршы көрәш башланды. И Ризаддин Фахретдин ул бит инде муфти буларак Мәскәүгә чакыралар и аңар әйткәннәр, давай подпиши документ, то что дингә каршы теге дәүләт каршы көрәшми дип инде, көрәше каршы килми. Ризаддин Фахретдин әйткән, мин беркайчан да ялганламадым, ялганарга да җыенмыйм ди, мин аны язмыйм, подписать итмим дип әйткән. Ну, дәүләт моны вопрос решать кирәк бит инде, моны хәл нишләтергә кирәк, моны бит инде снимать кирәк. Моны ул бик көчле авторитеты була теге чит дәүләтләрдә инде. Куркалар моны теге үтергә. И моны эшлиләр, аның гражданский право алалар. Гражданский право алгач, ул вынужден инде теге спекулянтлардан нәрсәле ризык сатып алырга ике мәртәбә күбрәк инде. Нәрсәле бәясен инде. Кыйбатлырак. И әйткәннәр то, что Ризадин Фахретдин ачтан үлә. Ачтан үлә. Бер хәзрәт әйтмешли, бүгенге көндә ди муфтилар джипларда йөриләр ди, ә ул ул заманда менә ачтан үлгән. Аның кул язмалары бик күп. Аны даже хәзер дә теге нефть анда теге акча түләп, аны бастырдылар, даже аның китаплары күп анда. Даже әйткәннәр я то, что ул заманында килеп, теге жандарма дип аталамы, или полицейский дип аталамы, ул килеп, китапларын яндырып бетергәннәр дип инде ул заманында. Ярар, бу әзрәк читкә китү булды. Ахирави гыйлем ул бик безгә бик кирәк. Бик кирәк менә бу ахирави гыйлем. Хәзер аңлатам ни өчен кирәк. Беренчедән без намаз укыйбыз дип әйтәбез, намаз укыйбыз. Ураза тотабыз. Ну ярар, гыйлем булмаса намазга баса, ә гыйлеме булмаса намазга нәрсәгә басасың? Син нәрсә бирә алсың намаз? Нинди файда китерә алсың намаз? Кеше бит инде ниндидер гамәл эшли, аннан файда көтә бит инде. Ураза тота, аннан да нинди файда көтә бит инде. Аның гыйлеме булмаса Аллаһ турында, намазга басар алдыннан кирәк Аллаһ Тәгалә турында гыйлем алырга. Кем ул Аллаһ? Кем ул Аллаһ? Чөнки менә рухи яктан бар төрле дәрәҗәләр. Рухи яктан дәрәҗәләр бар. Беренчесе дәрәҗә ислам дәрәҗәсе. Ул безнең инде. Беренче баскыч. Икенчесе иман дәрәҗәсе. Өченчесе тәкъвалык дәрәҗәсе. Дүртенче дәрәҗә ихсан дәрәҗәсе. Кеше Аллаһ турында әзрәк мәгълүмат алды икән, белде, то Аллаһ бар, намаз укырга кирәк, ул намазга басты. Менә без инде ул. Намазга басты, ураза тота башлады. Но аның гыйлеме бик юк. И аның рухи яктан положение, русча әйтмешли, шаткое положение. Теге бер кеше әйтмешли, аның җил кайсы якка өрә, шул якка может китергә. Ул намазны может вакытында да укымаска, может кичектерә укырга. Я, әйдә, ярар инде, Аллаһ мине кичерер дип инде. Кулны селтәргә может. Уразага да бик артык игътибар бирмәскә инде. Может, мәсәлән, сәхәр тәмам, аннан соң да ашарга. Аның теге тәкъвалыгы юк бит, менә Аллаһтан курку. Ярар, Аллаһ Тәгалә кабул итәр дип уйлый инде ул аны. Потому что гыйлеме юк ул буенча инде. Да, намаз турында гыйлем кирәк, ураза турында гыйлем кирәк, беренче Аллаһ турында гыйлем кирәк. Ә менә бу иман дәрәҗәсе ул өстәрәк. Иман дәрәҗәсе алты багана алар килә. Аллаһка ышану. Аннары кемгә ышану? Фәрештәләргә ышану. Китапларга ышану, сез беләсез инде, әлхәмдүлилләһ. Сез уже доктор. Китапларга ышану, аннары пәйгамбәрләргә ышану. Аннары кемгә ышану була? Кыямәт көне. Кыямәт көне и тәкъдир. Менә безнең бар китап иманның алты баганасы. Анда бик кратко язылган, ул күп түгел. Хотя бы шуны укып чыгып, менә шушыны укып чыгып, калибка, калиб дип әйтәбез. Калиб ул безнең күңел. Беркетеп кую. Что ул теге җилләр безне беркая итә алмый уже. Мәсәлән, христиан килә икән, синең белән үзен дингә тартырга маташа икән, сине тарта алмый уже, синең гыйлем бар. Ә гыйлем булмаса, син можешь анда да кереп китәргә. Аны аларның да диннәре дөрес дип китәргә можешь. Э, теге Иске Илектә күптән инде ул мич, бер 10 ел йөргәннәр микән соң инде теге э, Иегова йөргән булсын, секта Иегова элек бар бит әле. Бездә дә йөрделәр ич алар. Да, йөргәннәр. Бездә дә йөрделәр алар. Иньяс хәзрәт әйтә, теге берсенә килгән иде, который мәчеткә йөри инде. Тоже тотып килгән ди шушы брошюраны инде. Ник менә дөрес язылган бит дип әйтә ди. Ни өчен шулай әйтә ул? Потому что гыйлеме юк. Ул аңар может казаться дөрес. Теге э, сорау шундый, христиан динен өйрәнергә буламы? Өйрәнергә була, беренче үзенең динен белсәң генә. И то ул теге нәрсә дип әйтәсең, я ислам дингә тартыр өчен аны инде, шуның өчен инде. Беренче гыйлем кирәк, беренче гыйлем. Коръәндә күп аятларда гыйлем алыгыз дип Аллаһ Тәгалә әйтә, гыйлем алыгыз ди. Күп аятларда. Иң беренче аят Коръән инде Икра дип. Иң беренче Икра укы. Беренче Ленин әйтмәде ул, укырга, укырга, укырга дип инде. Ул әле 100 ел элек кенә яшәде. Коръән безгә инде 1400 ел элек уже Коръәндә Аллаһ әйтте укырга дип. Гыйлем алырга. Менә моны аерым өйрәнергә кирәк. Аллаһ турында, кем ул Аллаһ? Куль Ахад э, сүрәсендә бар, аның турында как раз э, гыйлем бирелә, Ихлас сүрәсендә. Аятул Курсида Аллаһ турында гыйлем бирелә. Ну, күп аятларда Аллаһ турында гыйлем бирелә инде. Аны без укып белергә тиеш, кем ул Аллаһ. Минем улым бит инде теге укый мәдрәсәдә. Э, анда укытучылар әйткән, видимо, бүгенге көндә ди, кеше медийный личностьларны бик яхшы белә ди. Ну, медийная личность менә кая телефоннан күрсәтәләр, телевизордан күрсәтәләр, теге знаменитостьлар инде. Анан аларның турында даже историяләр беләләр, ул кая хәзер яши, ничек яши, каян кем белән яши, кем белән аерылган. Ә Аллаһ турында беркем белми. То есть белә, но бик әз кеше белә, ягъни. Безнең создатель, кем безне барлыкка китерде, кем ул, аның нинди сыйфатлары бар. Аннары фәрештәләр турында мәгълүмат Коръәндә килә ул. Фәрештәләр ул күренми безгә, но алар бар Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, ике якта ике фәрештә бар ди. Алар бөтен гамәлләрне безнең язып баралар. Алда да фәрештә бар, Аллаһ та куйды сак, сакчы фәрештәне. Тагын нинди фәрештәләрне беләбез? Табигать белән идарә итүче фәрештәләр бар. Җилне, давылны китерә, яшенне китерә. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән инде. Тагын фәрештәләр бар, ул Микаил фәрештә дип атала, который теге табигать белән идарә итә. Тагын фәрештә бар, Мункар Накир дигән кабердә имтихан алалар. Раббым кем, динең нинди, пәйгамбәр кем дип өч сорау бирәләр. Аннары китаплар, Аллаһ та китаплар иңдерде. Иң соңгы китап була Коръән. Китап Коръәнгә хәтта Инҗил, Инҗил Библия дип әйтәләр, но ул Библия түгел, Инҗил ул теге Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Но бүгенге көндә ул Библия килеп җитте, ул уже үзгәргән формасында инде. Инҗил килеп җитте безгә үзгәргән формасында. Галимнәр әйтәләр, примерно 10 гына процент Аллаһның сүзләре калды ди. Таурат инде Аллаһ Тәгалә иңдерде Муса пәйгамбәргә. Забур инде Давыт пәйгамбәргә. Пәйгамбәрләр Аллаһ Тәгалә дөньяга җибәрде, Аллаһ Тәгаләнең илчеләре, ул, ул булды 124 мең илче һәм пәйгамбәр. 124 мең. Иң беренчесе була Адәм, соңгысы була Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ул Аллаһ Тәгалә белән халык арасында ул арадашчы була. Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен халыкка ирештерүче. Безнең иң соңгы пәйгамбәр була Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә мин мәктәптә укыганда еще Ленин турында, анда безгә теге аның тарихын өйрәт, өйрәнә, өйрәндек без. Матросов турында өйрәндек. Анда җылый-җылый теге имтиханнар бирә идек ул буенча инде. Но Мухаммад саллаллаху турында кем белә менә аның тарихын, от и до. Кем сөйләп, сөйләп бирә ала? Кайчан туды ул, нинди ул, ничек аның тормышы барды, ничек ул гамәлләр итте. Кирәк аны укырга, кирәк. Менә аның турында бар китаплар бүгенге көндә. Тәрҗемә ителгән урыс телендә дә бар, татар телендә дә бар. Безгә Аллаһ Тәгалә бирде үрнәк итеп Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу Без аннан үрнәк алабыз. Ничек ул тормышны алып барды, ничек гаилә корды, ничек башка кешеләр белән сөйләште, мөгамәлә кылды. Аллаһ белән бөтенесе аны белергә кирәк, шушы китаптан укып инде. Кыямәт көне. Менә монда кыямәт көнгә ышану тоже бик кешенең шикле. Мәчеткә йөрүчеләрдән дә әйтүчеләр булгалый, мәсәлән, кем анда барып кайткан, син нәрсә сөйлисең, типа. Кем анда барып кайткан дип әйтү белән уже ул көферлеккә төшә, диннән чыга. Бик опасный әйбер. Кыямәт көне турында тоже гыйлем кирәк. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсендә әйтә бит теге безгә череп беткән сөяк белән мисал китерә ди. То есть бер кафир Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу янына килде дә, теге порошок ясады да, шушы череп беткән сөяктән җилгә өрде дә, әйтә, менә бу бит инде череп бетте сөяк, кем аны инде икенче тапкыр барлыкка китерер, ди. Син әйтәсең, менә безнең Аллаһ Тәгалә тагын кыямәт көндә сөякләрне тагын ясар. Как это возможно, ди? Сөякләр череп беткән бит инде, ди. Моны ничек аңлатырга? Аллаһ Тәгалә Коръәндә Ясин сүрәсендә әйтә, безгә череп беткән сөяк белән мисал китерә, ди, ә үзе турында кандай нәрсә белән барлыкка килгән, ди. Без артта карыйк әле, без нәрсә белән барлыкка килдек соң? Бер тамчыдан гына бит, ягъни эчендә. Бер тамчы. Әле безнең үзебезнең сөякләребез юк бит әле. И шушы бер тамчыдан Аллаһ Тәгалә безнең сөякләрне ясады бит инде. Безнең менә сөякләр бар бит инде. Ә шушы сөякләрне икенче тапкыр Аллаһ Тәгалә барка китерергә авыр түгел бит инде. Аннары тагын дальше Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт син аларга ди, икенче тапкыр шушы сөякне бар кыл ди. Шул ди, кем аны беренче тапкыр инде бар кылды инде ди. Менә ничек Аллаһ Тәгалә җавап бирә, теге логически, логично дип әйтәбез инде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, күкләр белән җирне Аллаһ баракка китергән бит инде. Кайсысын авырак ди баракка китерергә ди. Күкләрне һәм җирне һәм сезнеме икенче тапкырмы ди. Күкләрне һәм җирне баракка китерергә авырак. Шуның өчен моңа шикләнмәгез ди. Аллаһ Тәгалә сезне сөякләрне тагын безне икенче тапкыр баракка китерәчәк кыямәт көндә. Кыямәт көне ул була шундый көн, анда бөтенебез без чыгабыз, Аллаһ каршына басабыз. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, бөтенесе киемсез булыр ди. В чем мать родила инде. Мин аны еш сөйлим инде, Гайша радиаллаһу анха Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хатыны әйтә, ник без бит инде шәрә булгач, дөньяда, мәсәлән, без беребезгә беребезгә карыйбыз, игътибар итәбез бит инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кыямәт көндә уже не до этого будет ди. Анда аңар беркем карамас, игътибар итмәячәк. Только үзе турында уйлар, как спастись. Ничек имтихан бирергә. Ә безнең имтихан көтәчәк, тормыш буенча бөтенесе безнең язылып бара. Э, безнең фәрештәләр язып баралар тормышта без нәрсә эшлибез. Фиксация бара. Менә даже кешенең дөньясында да бит инде видеокамералар куелган. Алар да бит инде фиксировать итеп бара. Ә Аллаһ Тәгаләнең дөньясында видеокамера более мощный, более современный безнекенә караганда. И шушы ике якта ике фәрештә бөтенесе язып бара. Коръәндә аят бар. Кеше ни дигән сүз сөйләмәсен ди, алар сразу язып куялар ди. Шуның өчен безнең үткән гомеребез күпме үтте, үкенергә кирәк. Гөнаһлар өчен Аллаһтан гафу сорарга кирәк. Әгәр дә шушы гөнаһлар белән китсәк, Аллаһ сакласын, Аллаһ каршында ничек җавап бирәчәкбез? Менә бәхетле кеше була шул кеше, кем именно шушында кыямәт көне әзерләнә. Менә ЕГЭ безне кая көтә? Беренче кабердә, аннары икенчесе кыямәт көндә. Еще берничә ел элек инде ул булган. Теге э, родительский собрание барабыз инде э, мәктәпкә. Бер апа белән инде. Ул егет турында теге сүз барды, ул әйтә, ә мин әйтәм, менә кабердә, менә анда егет, на самом деле инде егет булачак. Ул әйтә, кабердә это ерунда, менә үзең балаң 11 класска җиткәч, менә күрерсең әле ди теге. Анарсың нәрсә ул егет диген. Ягъни, ярар, син мәктәптә, ну, ярар, егет бирә алмады икән, аны белән аның тормышы бетми бит. Тормышы бетми. Я мин еще истә, мәктәптә укыганда, 10-11 класста укыганда бер армянка килде инде, бер кыз. Ну, вообще укый алмый, теге русчадан начар белә инде. 11-не укып чыкты инде, ул аңар аттестат таки бирмәделәр, потому что экзаменнарны провалить итте инде. Аннары 5 ел, 6 ел үткәч, мин аны очратам, карыйм, ул уже кайда университетта, юридическая уже укый. Ну, шуның өчен теге нәрсә әйтәсе килә, әле бу мәктәптә йөге сдавать итә алмый, әле аның тормышы бетми әле аның. Ә менә монда проводить итсән инде йөгене, все, бу ахыргы судьба решаться итә кешенең инде. Син кая барасың? Яисә оҗмахка барасың, яисә тамакка барасың, третьего пути нету. Коръәндә Аллаһ та күп аятларда предупреждать итә. Менә моңар әзерләнегез ди, әзерләнегез ди. Ә ничек әзерләнергә? Беренче әйттек, менә намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу, бу Аллаһның хакын үтәү. Анда бар кеше хакы үтәү. Әти-әни хакы бар, ир хакы бар, балалар хакы бар. Это за все мы спросим, спросится Аллаһ каршында. Это ни'мәт. Машина өчен җавап бирәчәсең, кая йөрде ул. Йорт өчен җавап бирәчәсең, ничек анда э, кулландың. Теге ризык өчен җавап бирәчәсең, исраф кылмадыңмы, кая куйдың, ничек иттең, бөтенесен инде. Ничек кәсеп иттең, кая сарыф иттең, бөтенесен җавап бирәсе була. Кәсеп итү бер, син может хәләл ризык, но сарыф итергә может син, мәсәлән, хәмер дә, пивога да җибәрергә, тәмәкегә дә җибәрергә. Бу это за все спросится Аллаһ каршында инде. Аннары Аллаһ Тәгалә безгә тән бирде, акыл бирде, тән өчен без җавап бирәчәкбез. Акыл өчен җавап бирәчәкбез. Кеше, мәсәлән, тәмәке тарта икән, әйтә, кемгә мин зыян китерәм, ди. Ул уйлый, мин гөнаһсыз, ди. Ә тән бит ул безгә әманәт итеп бирелде, бу тән безнеке түгел. Әгәр дә тән безнеке булса, нишләп соң без алайса авыртабыз? Нишләп соң картаябыз? Нишләп үләбез? Тән безнеке булса, без үзебезнең барып калыр идек, э, без авыртмас идек. Но тән безнеке түгел. Аллаһ безгә тән бирде. И тән өчен без җавап тотачакбыз. Һәр тәмәке тарткан өчен Аллаһ каршында җавап бирәсе бала. Нишләп син үзеңнең сиңа Аллаһ Тәгалә тән бирде, сәламәтлек бирде, син сәламәтлеккә үзең зыян китердең. Хәмер өчен, мәсәлән, кеше эчә икән, акылга зыян китерә. Акылны Аллаһ бирде, и син аны әманәтне каршы киләсен, зыян китерәсең. Это все безгә бирелде, Аллаһ каршында җавап тотасы була бөтен өчен, тән өчен, балалар өчен, мал өчен. Ике менә шушы турында уйлый, что что кыямәт көндә җавап бирәчәк, ул үзенең тормышын уже икенче төрле кылачак. Ул уже, ул уже теге контрольдә тота үз-үзен. Ә кемдер әйтә, лучше моны белмәскә, белмәсәң рәхәтләнеп яшисең дип. Теге или теге шундый бар бит әле теге незнание закона это не снимает ответственность от закона дигән инде. Мин законны белмәдем дип, мәсәлән, син правила дорожного движения нарушать итсәң, сиңа штраф килә, барыбер. Син аны бернәрсә эшләтә алмыйсың, мин белмәдем дип әйтә алмыйсың син аны. Дин буенча да мин белмәдем дип Аллаһ каршында җавап бирә алмыйсың. Бигрәк тә бу авылда. Потому что уже ничә ел дин буенча гыйлем бирелә. Әгәр дә халык теге аны Аллаһ Тәгалә белми, Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылмый икән, үлгәч, Аллаһ каршында ничек җавап бирер? Именно бу кешегә именно менә моңар ышану именно дөньяда бәхет китерә. Ул контрольдә тота үзен инде. Бу икенче дәрәҗә, тәкъвалык дәрәҗәсе. Менә моны өйрәндек, беркетеп куйдык. Все, монда уже тәкъвалык Аллаһтан курку хисе барлыкка килә. Әле 5 минут бар әле. То есть менә бу гыйлем алу, намаз уку, ураза тоту уже Аллаһтан курку хисе килде синең. Син гөнаһлардан курка башладың. Именно Аллаһ та 5 вакыт намаз укуны ни өчен безгә бирде? Чтобы гөнаһка кермәсен өчен. Намаз ул гөнаһлардан тота. Контрольдә тота. Менә уже тәкъвалык барлыкка килде. Ул уже контрольдә тота үзенең телен. Гайбәт сөйләргә курка башлый. Әйдә, гайбәт булмасын, гыйбрәт булсын дип сөйли башлыйлар бит әле. Рәхәтләнеп инде. Гыйбрәт булсын өчен, гайбәт булмасын өчен исемен әйтмәскә кирәк кешенең. Исемен әйтмәсәң, ул вакытта гыйбрәт була. Исемен әйттең икән, гайбәт була. Гайбәтнең мәгънәсе говорит за спиной. Гайбәтнең мәгънәсе ул отсутствующий, ул монда түгел. Переводится гайбәт от слова отсутствующий. Ул монда түгел. И без аның турында сөйлибез то, что ему не нравится. Менә безнең турында монда сөйләсәләр, без монда булмасак, безгә охшамас бит инде. То есть безнең кимчелекләрне тикшерсәләр монда, безгә шул шам, менә ул гайбәт була. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйттеләр, әгәр дә мин хакны сөйләсәм, ди, аның турында хакны сөйләсәм, ул була гайбәт, ди. Ә ялганласам, ди, яла ягу була. Анысы да, икесе дә зур гөнаһ. Но әгәр дә без кеше турында гайбәт сөйләсәк, кыямәт көндә выстроится очередь. 2000 кеше, 3000 кеше, 5000, 10000 кеше намазы китәр. Аңар Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, банкрот кем ул дип сорады. Ну, кемнең малы юк дип әйттеләр инде. Банкрот шул кеше дие, килер, нәрсә белән намазы белән, ураза белән, хаҗи белән кыямәт көнә күп итеп саваплар булыр. Ну, кемдер турында гайбәт сөйләгән, кемдер рәнҗеткән, кемдер суккан, и шушы намаз, ураза теге кешегә китәр. И син банкрот буласың, синдә калмый. Ну, әле тегендә 3000 кеше басып тора примерно. Син аларны рәнҗеткәнсең. Тегеләр кешеләр әйтә, алайса давай мине безнең гөнаһларны ал дип әйтерләр. И взаиморасчет була уже между савап белән уже гөнаһ белән. Анда уже валюта шул булачак. Менә безнең динебез шундый нәрсәгә өйрәтә теге, чтобы үзебезне контрольдә тотырга. И кеше үзен менә шулай итеп контрольдә тотып, итә, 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 и дөньяда яхшылык тарала башлый. Яхшылык тарала башлый. Кеше уже контрольдә тота үзен. То, что ул белә, то, что кыямәт көндә җавап бирәсе була. Ә ихсан дәрәҗәсе ул уже иң биек дәрәҗә. Син Аллаһ Тәгаләгә табынасың, Аллаһны күргән кебек. Син постоянно Аллаһ турында уйлыйсың. Уже все, син теге гөнаһ турында уйлый алмыйсың. Вакыт җитте бугай, димме? Җитә. Субханaka ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.